Хәерле көн, Салават күпере журналына язылучылар һәм дә инде даими укып баручылар. Исәнмесез! Хөрмәтле дуслар, сезне үзебезнең гаилә белән таныштырып китәсебез килә. Мин Илнур. Мин Таңсылу һәм безнең кызыбыз Тамчыгөл. Аюлар. Без иҗади гаилә. Мин үзем Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамблендә хезмәт итәм. Моңлы җырлар, дәртле биюләр белән барлык тамашачыны да сөендерәбез. Ә инде безнең Таңсылу ул Зәйнәп Фәхретдинова иҗади группасында җырчы булып эшли. Шулай ук без, хөрмәтле дуслар, барлык бәйрәмнәрне, туйлар, юбилейларында алып баручы буларак билгеле. Барлык бәйрәмнәрегезгә чакыра аласыз. Ә менә Тамчыгөлнең әле талантлары бары тик ачылып кына килә. Җырга, биюгә барлык осталыкларда инде күренеп килә. Әйме, кызым? Бу безнең уйнарга ярата, бик уйнарга ярата безнең кызыбыз. Уйнарга ярата һәм шулай ук дуслар, ул Салават күпере журналын бик яратып карый. Чөнки анда бик матур сурәтләр, барысы да кызыклы. Менә шундый балалар өчен барысы да ясалган. Хөрмәтле дуслар, язылыгыз Салават күпере журналына, алыгыз һәм укыгыз.